Hayırlı kеш, Слово пацана сериалының саундтрегі болған Пыяла дүния чартларында біріншілікке шықты. Сериал үзі популярлы бойынша яңа рекордлар қоя. Зор шаушу уятқан фильмні не үшін тыярға тырыштылар, яшүсмірлер гәул нешек тәсир итті, һәм әлбәттә ниндейрәк критика, ниндейрәк оңай фикерләр. Бұл турда біз қонақларымыз белән сөйләшәбез. Дөресен әйтик, бұл сериал турында инде без бер сөйләшкән идек. Хәзер 8 серияның 6-сы эфирга чыкты. Бәлки фикерләр дә үзгәргәндер. Әйдәгез аралашып алыйк. Әйе, узган тапшыруда біз аны сериал, фильм буларак фикер алышсак, бүген инде яшүсмерләргә тәэсире турында күбрәк сөйләшербез. Менә соңгы яңалыклардан Роскомнадзор сериалны тикшереп, канунны бозу очракларын тапмаган. Гүзәл ханым, бәлки без чыннан да яшүсмерләргә тискәре йогынтысы бар дип артык борчылабыздыр. Менә хәзер 6 сериясы күрсәтелде, ниндирәк фикерләргә килдегез? Biz чынлапта бу фильмны гаиләбез белән карыйбыз. Гаиләбез белән дигәндә ирем һәм мин һәм безнең яшүсмер улыбыз. Моның йогынтысы әлбәттә булмыйча калмады. Улыбыз чәчен дә кистереп кайтты шушы сериал барган вакытта. Сезнеке генә түгел, минеке дә. Әйе, һәм аларның сыйныфтагы малайлар да күбесе чәчләрен кистереп кайттылар. Ләкин монда артык куркырлык әйбер юктыр дип уйлыйм. Чөнки яшүсмерләргә бу кызык. Бу фильм анда алар турында бит инде ул шулай бит. Һәм башта монда чынлаптан романтизация элементлары күренде. Ул кызык иде. Ләкин инде менә фильмны карыйбыз, 6 сериясын карадык. Менә бу гомуми күренештән ул хәзер һәр геройның шәхси аяныш язмышын күрсәтелә башлады. Һәм инде монда миңа калса безнең дә яшүсмерләрнең дә бу фильмга карата карашлары үзгәрде. Мин моны үземнең улымнан да күрәм. Һәм ул инде чынлап та шулай булдымы? Ул инде ниндидер анда хэппи энд изли ул фильмда. Шулай булырга тиеш. Менә ул Айгөлне коткарырга тиешләр. Менә ул Марат аны килә дә коткара дип уланда ниндидер яхшылык изли башлады. Өмет бар аның. Ләкин бу алай түгел. Монда менә бу гомуми кызык булган әйбердән әйтәм бит, шул чорның аяныш язмышлары күрсәтелгән бу фильмда. Аннан соң шундый фикерләр бар. Аны күрсәтергә ярамый, карарга кирәкми дип. Яшүсмерләр белән кирәкми дигән әйберләр тыю гомумән эшләми. Әгәр дә ул фильм уже чыккан икән, ул экраннарда бар, аның турында бөтен җирдә сөйлиләр. Без бит инде аны юк дип карамыйсың дип тыялмыйбыз. Тыюлар аркасында, тыярга кирәк дигән, бигрәк тә өстәгеләрнең сүзләре аркасында тагы да барлык стресс эффекты буенча кеше тагы да күбрәк белде ул. Әлбәттә, шуңа күрә аны карарга кирәк. Мин менә әйдә кара әле дип утыртып карату ягында түгел. Ләкин инде яшь үсмердә, гаиләгездә күрәсез икән, кызыксыну туган уланы карый икән, аны бергәләп карарга кирәк. Менә әйе ничек карарга кирәклеген Илсәр ханымнан да сорыйк әле. Чыннан да менә Гүзәл ханым да башка психологларда бу сериалны бары тик әти-әни белән генә карарга кирәк. Яшүсмерләр турында сүз барганда инде балалар белән карарга кирәк дигән фикер бар. Ни өчен? Һәм бөтен әти-әни дә шулай карап утыра микән ул фильмны? Балалар белән. Менә сүземне шуннан башламакчы булам. Ул чорда эшләгән кеше буларак шушы һәрбер баланың язмышы белән хәл итеп, аны ул кире шушындый юлга басмасын өчен көрәшкән кеше өчен миңа бу фильм бер дә кызык түгел. Кызык та түгел, әле мин аны карамадым. Мин аны бөтенесе чыкканнан соңына карап, бәлки үземнең фикеремне әйтермен. Менә аның бит 18+ дигән ноктасы бар, шулай бит. Ләкин кызганычка каршы ул бу әсәрне, бу фильмны 10 яшьлек балаларда караганнар, чөнки кызганычка каршы бөтен әти-әнидә үзенең баласының нәрсә эшләгәнен, ул нәрсә белән кызыксынганын һәм ул бала һәрбер үзенең кызыксынган нәрсәсен ата-анасы белән фикер алышкан семьялар бар. Ләкин кызганычка каршы андыйларда икенче төрле булган семьяларда бар. Шуңа күрә әгәр дә инде кызыксыну туган икән, чынлап та бала белән әлбәттә үзең утырып карау кулай. Чөнки аның 10 яшьлек баланың ул фильмны кабул итүе бер төрле,
18 яшекнең икенче төрле. Без улы яшьтәге кешеләргә ул бөтенләй икенче. Менә хәзер популяр булды да кинофильм, әйме? Гафу итегез. Бөтен кеше әти белән карарга кирәк, әни белән карарга кирәк диләр. Без үскәндә аңа караганда да куркынычрак сюжетлы кинофильмнар бар иде. Без аны карый идек. Һәм әлбәттә инде аңа тоттыңда иярдең дигән сүз түгел бит әле ул. Шуңарга күрә һәрбер чырның үзенең балалыгы бар, һәрбер чырның үзенең яшь үсмере бар. Сез менә бер чырда үскәнсез. Хәзерге чыр балалары өчен бу фильмны улылар, якын кешеләр, әгәр дә чынлап торып, нинди фаҗигага китергәнен дөрес итеп аңлатып, шулай итеп карамасалар, кызганычка каршы, бу балалар өчен бик зур зыян. Алай гына да түгел, ни өчен бергә карарга кирәк, чөнки аның әле реакциясын күрергә кирәкме? Кирәк. Иярәме ул, иярмиме, нинди сәхнәләр анда кызыксыну уята. Менә бала белән бергә утырып карадым, чөнки мин әни буларак тынычлык кирәк миңа, мәсәлән, балам ничек кабул итә сериалны, дөрес кабул итәме, дөрес түгелме, иярәме, иярмиме, моны аңлау өчен бергә карадык без аның белән. Шулпан, менә сериал чыкканчы криминалны романтизациядә гаепләргә ашыктылар. Әмма алай булып чыкмады дип әйтәләр. Менә хәзер инде 6 сериядан соң анда хәтта кемнең күпме утырганын, кемнең үлгәнен күрсәтүче язмалар да булды. Менә аянычлы язмышлар да булды. Синең фикер? Аның беренче серияннан ук романтизация барлыгын мин башта бар иде инде, баштарак бар иде. Беренче сериядә. Сез аннан үзегез күрәсең романтик эзләгәнсездер. Чөнки бу теманы менә Илсөр апа эшләгән, мин бу тема буенча язган кеше, беренче язмам чыкты журналист буларак. Аның анда бернинди романтика юклыгын аңлыйдыр. Аны беләсезме кемнәр романтикалаштырды? Социаль сетьләрдә язучылар санын үлә бетә җыган, уламыйча теләсә инде блогерлар менә шул фильмнардан ниндер сюжетлар алып, ниндер рилизлар ясап, менә алар романтикалаштырды. Шулардан карап, хәтта минем башлангыч сыйныфта укыган кызым менә шундый рилизлар күрсәтәләр, мин дә карыйм дип утыра башлады. Без аңа күрсәтмәдек тә аны. Нәкъ менә шушы блогерлар, менә мин гафу итәм, блогерларның төрлесе бар, әйме? Алар кызыксыну тудырды. Алар кызыксыну тудырды. Алар бит аны нитеп романтикалаштырып, күлдереп ясыйлар, әйме? Хәтта җиңеләйтәләр жанрны, эстрадасыннан бер җырчыда шуны күлдереп, шулай релиз ясап утыра. Ләкин шаклар каттым. Нәфис фильм булырлык, ул безнең вакыйгалар түгел, кызганычка каршы. Алай димәк әле, менә бик куркыныч афәтләр турында да кинофильм төшерелә. Кинофильм шуңа күрә кинофильм да бит инде ул. Теге яки бу бигрәк тә булган хәлгә таянып эшләнсә, ул андый вакыйгалар булган. Кинофильм, сериал булып чыгарганың хакы бар. Ләкин менә Шулпан белән килешмичә шуны гына әйтә алам. Мин дә нәкъ тә Шулпан кебек беренче сериясыннан ук монда романтизация эзләргә кирәк түгел. Башыннан ук режиссерлар дөрес юнәлеш күрсәтә дип санадым. Әмма ләкин бераз соңрак фикер үзгәрде сыман. Чөнки балалар, аеруча беренче серияларын карап, аның ахыр чиктә нинди нәтиҗә, нинди йогынты ясарга кирәклеген шунда ук тыеп алмадылар. Бәлки соңгы серияләре бу нәтиҗәне биргәндер, ләкин алар башта күрделәр тышкы рәвешне. Күрделәр димәк, урам культурасы, берникадәр текәлек, һәм шуңа блогерларсыз да иярүчеләр булды. Шибәр актерларга гашык булдылар. Менә маратикларга бүгенге көндә үсмерләр, балалар гашык бит әйме. Ну, җырак китәсе юк. Безнең 180 гимназиядә Графтинов бит әйме, атышы оештыргач, наш Графтинов краш дип күп Гафиев гафутинам краш дип күпме яздылар әйме. Ул бит кеше үтергән кешене шулай диләр. Монда актер, ул уйный гына әйме. Мәсәлән, шуның катламатор. Әлбәттә, шибәр актерлар монда роль уйный. Үзебезнең татар артистлары да безнең Нурлат егете бит әле бу дип. Әлбәттә, күтәрделәр. Хәтта татар теленә игътибар да арткан дип ишеттем. Менә бу Маратиктан соң. Җыр аша, җыр, яла дигән җыр шартларда беренче урынга чыксын әле. Азат абый, менә сез шул чорда яшәгән яшь кеше буларак, ул вакыттагы идеология, менә яшьләрдә нинди идеология иде ул, һәм хәзерге идеология аермасы нәрсәдә? Чөнки күпләр курка, менә бу вакыйгалар тагын кабатлана ала дип. Кабатлана аламы, юкмы? Менә идеологиядә аерма бармы? То, что теге вакытта шулай авыртырга булды, шулай әйтергә тоже ярамый инде. Теге вакытта бит тоже инде и спортивный школалар булдылар. Югай давам итегез. И кружки различные булдылар тоже. Вот.
То есть было чем заняться. Вот бар шундай кишлар, конечно, которые могли не столкнуться ни разу с этим феноменом в то время, а кто-то и каждый день с таким феноменом сталкивался. Ну, безгә мәсәлән сериалда бар тик менә шундый урам культурасын анда менә шуны гына күрсәттеләр. Менә сезнең белән шәхси сөйләшүдә сез әйткән идегез, ул вакытта да музыкаль мәктәпләргә йөргәннәр, спорт белән шөгыльләнгәннәр. Анда Һәм ни өчен булган бу бүленеш? Кемдер шу урам юлын сайлаган, кемдер барыбер дә үзенең шөгыленә туры калган дип әйтик. Конечно, не сравнишь с тем временем, которое сейчас у нас, хазер. Не было таких парков развлечений, не было площадок игровых. Вот. Ну, такой момент, видимо, был у нас. Гүзәл ханымай. Менә мин монда истәп китәсем килә, ни өчен? Ни өчен килеп кайбер гаиләләрдә кергән, кайбер гаиләләрдә кермәгән дип әйтәбез бит инде, әйме? Фильмда төрле гаиләләр бар. Төрле типаж әтиәниләр бар. Ниндер салкын булган менә Айгөлнең әнисе. Күрдегезме, ул сәхнәне, ул баланың ашына кадәр унитазга илтеп салды. Бу шуның кадәр баланы кабул итмәү. Андый әниләр хәзер дә бар. Мин күп эшлим яшүсмерләр белән. Һәм баланың бүтән менә аның бүтән сулы калмады. Ул суицидка гына барып җитте. Бар кабул итүче әниләр дә бар. Бар инфантил әни дә бар. Менә пальто дип әйтим инде, аның әнисе ул күтәрә алмады, ул авырлыкны. Ул кирип китте, менә психик авыру килеп чыкты аның. Менә шуннан да әниләрне гаепләргә тырыштылар. Моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Нәрсә генә дисәгез дә, әлеге сериалның зур бер файдасын күрәм мин. Без үскән вакытта укытучылар да, әниләр дә, әгәр дә безнең чәч үстерәсебез килсә, йогынты ясап, беребезнең дә чәчтен кистерә алмый иде. Монда бер сериал карадылар, бөтен малайлар чапты чәч тарашканага чәч кисергә. Менә бит нинди зур файда. Әти-әниләр дигәннән. Менә шушы урам культурасына тартылу, шушы урам культурасында үзенә киңәшчеләр, теләктәшләр эзләргә теләү. Гаиләдән киләме? Гаиләдән җитеп бетмәгән мәхәббәттән, бәлки йогынтыдан киләме, Гүзәл ханым? Әлбәттә, без монда гаип эзләмибез. Бер кемне дә гаипләмибез. Мин монда шуны гына әйтәсем килде. Гаиләнең йогынтысының нинди зур әһәмияткә ия икәнен әйтәсем килде. Төрле гаиләләрдән чыккан балалар бар. Һәм менә ул вакытта, бу беләсезме, анда кайберләр гаиләдә әйбәт булса да кирип китәргә мәҗбүр булган. Үзләренә ниндидер яклау үзләп. Гаиләдә иерархия юк икән, әти-әни ул рольдә түгел икән, алар үзләренең менә шушы вазифаларын, функцияларын тиешенчә башкара алмыйлар икән, бала әлбәттә аны яшүсмер бүтән җирдән эзли. Шуңа күрә менә балага һәр вакыт ниндидер ата-ана бирергә тиеш, иң мөһим базовый әйберләрне ата-ана бирергә тиеш. Чөнки ул югалырга да мөмкин, ялгышлыклар да ясарга мөмкин, ләкин аның һәр вакыт уенда, күңелендә булырга тиеш. Мине әти-әнием ничек булса да кабул итә. Хәзер аны да аңларга кирәк, заманы да бит әле. Ата-ана барбер эшләү сәбәпләйме? Кемдер гомумән командировкага китү сәбәпле, ул вакытта заманасы шундый, тиешле вакытны игътибарында биреп бетерә алмаган. Ата-ана да гына гаип түгел, шырында да шундый. Вакыт кына да түгел монда. Монда сыйфат турында әйтергә кирәк. Менә 3 сәгать утырырга була бала белән, 10 минут утырырга була. Монда менә моның сыйфаты бик мөһим. Менә шул вакытларда әти-әниләр белән ниндирәк эшчәнлек алып барылды? Шуннан да сүзне дәвам итеп, без бүген дә әти-әниләргә мөрәҗәгать итәбез, чөнки менә тагын бер тапкыр алда әйтеп киткәнемчә, һәрбер бала шәхес. Шуңарга күрә, әгәр дә син балаңны нинди дә бер үзеңә тәңгәл булган кеше итеп кабул итмәсәң, әлбәттә аның белән эшләүе бик авыр. Безгә менә без әгәр дә әти-әниләрдән ярдәм кабул итмәсәк, алар безнең белән бергә булмасалар, без ул чорда да балаларга ярдәм итә алмаган булыр идек. Чөнки мин бүген әйтеп китәсем килә, бит бөтен кеше төркемнәргә бармады. Ул аларның күп балалар, чынлап та сез әйтеп киткәнчә, үзләренең теләкләре белән түгәрәкләргә дә йөрделәр, эшлисе килгән, буласы килгән үзләренең хыялларына да ашырдылар. Шуңарга күрә менә бу иң төп бүгенге сүзнең мәгънәсе шул:
әти, әни балага якын булырга тиеш. Аны тыңлый белергә кирәк. Баланың аңарга кисәтү белән буны эшләмә, тегене эшләмә дип кенә баланы тәрбияләп булмый. Бу менә без әйтеп киттек бит әле, бергәләшеп карарга кирәк дип. Ул теге бергә карап, шуның белән бетте дигән сүз түгел. Ул бергәләшеп караган вакытта да аңарга әзерләнергә кирәк. Син балаңа нинди дөрес сүзләр әйтергә әзерлисең, моны ничегрәк итеп аңлатырга кирәк. Ул сериалның ана иң актыгында әйтәләр, менә алар хөкемгә тартылганнар, алар кызганычка каршы аларның гомерләре өзелгән. Ләкин 10 яшьлек бала аны аңлый алмый бит. Ул аны аңлатырга, аны дөрес итеп шуңарга җиткерергә, менә аның өчен хөкүмәт тарафында эшли торган без дә бар, без дә шул турыда сөйлибез. Ләкин ул ата-аналар белән шулай тәңнигә безнең сүзебез бер нидә юлдан юнәлештә бармаса, кызганычка каршы төрле кеше төрлечә аның нәтиҗәсе булмаячак. Менә килешмәенчә мөмкин түгел. Шулпан, чыннан да бит 10-11 9 яшьлекләр үлемнең нәрсә икәнен дә бик аңлап бетермәскә мөмкин. Төрмәнең нәрсә икәнен дә бик аңлап бетермәскә мөмкин. Яшьтә миңа калса хәзерге балалар бик белемлеләр һәм үз якларына бик оста, акыллы, алар аны аңлыйлардыр дип уйлыйм. Әлбәттә, инфантил аналар белән теге ниндер рамкаларда үскән аналар белән балалар бар, әйме. Аннан соң бит әле без әти-әниләр дибез, һаман әти-әниләрне гаепләргә кайрабыз кебек. Әле бит җәмгыять та бар. Әгәр дә җәмгыять менә ул 80нче елларда нишләп барлыкка килгән, менә хәзер әйтәләр инде кино гаепле булырга мөмкин дип. 80нче елларда анда кинолар күрсәтмәгәннәр бит, бер нәрсә булмаган бит, әйме. Бары менә шулай шушындый группировкалар барлыкка килгән. Монда бит хәерчелек дигән сүз дә бар инде. Әйтәләр бит, икътисад шартлары начар булган саен җинаять арта дип. Менә мин 16 ел төрмәдә утырып чыккан, шушы җинаятчы төркемдә булган кеше белән интервью эшләгәнем. Ул да менә иң беренче мин сорадым, нәрсәгә менә шулай, нәрсә булды дип. Һәм ул ике сәбәбен әйтте. Берсе хәерчелек, әни ди хезмәт хакына бер баунти сатып алып кайтадыр. Без шуны 3-кә бүлеп ашыйдык. Ә сникер салмыйдыр, чөнки ул икенче зарплатым аладыр инде. Ә минем күрше ди инде кызыл төстәге машина белән йөридер иде. Миңа карайтыр да соклана идем дияме. Һәм икенчесе ул әйтә хәерчелек дигән, нәкъ менә хәерче. Һәм әгәр дә минем хөрмәткә лаек, әгәр дә каты кулын сизгән әтием булса янымда, кирип китмәгәндә булыр инде. Димәк, әти әнидән битәр гаиләдә әти булырга тиеш. Егет кеше өчен бигрәк тә. Әни түгел, иң беренче гаиләдә егет кеше өчен әти кирәк. Менә Илнур әфәнде, сез хөкемгә тартылган кешеләр белән аралашкан, алар белән эшләгән кеше буларак, аларның үкенү хисләрен еш сизә идегезме? Алар ничегрәк итеп үкенә иде һәм ахыр чиктә менә бу юлларга басуына никадәр дәрәҗәдә үкенәләр иде? Но если кеше турмада булып инде раскаивается, сожалеет об этом, то, конечно, ул да бар шанс на исправление. И он себя может найти инде чыккач монда инде свободага. Ә менә чыккач үзләрен табучылар алар күп идеме? Ну, тюрмада утырып вообще анда нинди плюс барсын, анда только одни минусы. Кеше турмадан чыккач инде, если он 5 ел утыргач, 20 ел утыргач, идет потеря социальных отношений бара, проблем с трудоустройством, здоровьем проблема. Менә сериал турында җәмгыятьтә безнең бик күп сөйләшүләр булды бит инде. Берничә фикерне бүген сезгә ишеттерәсебез килә, аларны бәлки ишеткәнсездер инде. Менә беренчесе Татарстан Республикасында бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Ирина Волынец фикере. Без аны хәзер экраннарга да бирербез. Безнеңчә бу сериал яшьләргә аларның психикасына, дөнья турында күз аулауларына начар тәэсир итә. 18+ маркировкасы булуга карамастан, аны балалар да карый. Россиянең төрле шәһәрләрендә яшүсмерләр урамга чыгып группировка уеннарын кабатламакчы була. ОПГ исемнәре белән аталган телеграм-каналлар да пәйда булды. Менә чираттагы фикер, монсы инде безнең Татарстан Республикасы прокуроры Альберт Суергуловтан. Кызык, прокурордан шундый фикер ишетү шактый кызык. Сериал, ул үзенә күрә бер сәнгать төре һәм ул да булырга тиеш. Сериалларда яхшыны да, яманны да табып була. Уйлый белүче кешеләр нинди нәтиҗә ясарга кирәклеген аңлаячак, ә уйламаучылар масса күләм психозга бирелеп, бу сериал начар һәм аны тыярга кирәк дип шаң кагачак. Менә
Шуннан да менә шушы фикергә тупларга буладыр бүгенге сөйләшүне дә һәм шуннан да уйлый белүчеләрнең фикерендә. Әйе, геройларга охшарга тырышуга кире әйләнеп кайтсак, менә без әйттек инде, Маратика охшап, анда чәчләрен кистерәләр, башка балайларга охшап. Аннары сыйныф эчендә дә менә бу чушпан патсанга бүленүчеләр бар бит инде хәзер яшерен батырын түгел. Шулай ук менә Сарман районын искә алсак, анда видео төшерделәр. ОПГ уенын уйнап. Менә барыбер дә ниндер этәргеч түгелме соң, менә ул геройларны кабатларга тырышу этәргече. Беләсезме, менә яшүсмерләрнең психологиясына килсәк, аларга нәрсә мөһим? Һәм бу фильмда да бар. Менә бу гаделлек хиссе. Монда бит инде барысы да теге аңлайышлы. Монда менә син мондай булсаң, син чушпан, мондай булсаң, син патсан. Шулай бит. Менә шушы тотрыклык турында сез дә әйтеп киттегез, мин аның белән килешәм. Менә балалар өчен, яшүсмерләр өчен ниндидер границалар кирәк, ниндидер структура кирәк аларга. Әгәр дә гаиләдә ул булмый икән, алар аны бүтән җирдән эзли. Монда барысы да аңлашыла. Монда иерархия да бар, олы кеше бар, кечкенә кеше бар. Менә бөтенесе аңлайышлы. Әгәр дә шушы тотрыксызлык килеп чыга икән гаиләдә, хәзер инде безнең илебездә, Аллага шөкер, без экономик тотрыксызлык турында әйтә алмыйбыз. Шулай бит, барысы да җитешкән. Ләкин төрле гаиләләр бар, төрле регионнар бар. Мин бу ОПГ турында ишеткәнем бар инде бу фильм чыкканчы да. Мәсәлән, периферия дип әйтәбез бит. Ул районнарда ул бар, ул әйберләр хәзер дә бар. Бәлки алар аның хәтле теге популяр булмаса да, ләкин ул бар. Шуңа күрә менә яшьләр шуңа омтылалар дип уйлыйм. Шуңа күрә аларга менә әйтеп киттеләр инде, әти-әниләр белән эмоциональ якынлык булырга тиеш, аларның контактлары булырга тиеш. Һәм гомумән бу чорда алар бит әле әти-әниләрдән аерыла да башлыйлар. Шулай бит, алар аны бүтән җирдә эзлиләр. Шуңа күрә нинди дә булса секцияларга йөрсәләр, бүтән төрле авторитетлар тапсалар үзләренә, миңа калса, алар менә шушы криминал структураларга кирмәсләр дип уйлыйм. Менә шул чорны искә алсак, хәтта татар зыялылары арасында да малайы ОПГ-га кирип китмәс өчен аны әбисе бабасы янына авылга кайтарып куючылар бар. Менә әгәр дә син ниндер шундай әйберләр сизәсең икән, әни кеше буларак, менә сездән киңәшләр нәрсәгә чаң сугарга кирәк, нәрсә белән эшләргә, авылга илтеп ташларга, бер айга, бер елга. Хәзерге вакытта без 80-нче еллар түгел бит инде. Шулай бит. Мөмкинлекләр зур. Хәзерге вакытта әгәр дә тагында шул нигә фикергә әйләнеп кайтам, минең кишләп, мәсәлән, әгәр дә ул музыка белән шөгыльләнәсе килми икән, аны кишләп син теләгәнгә генә музыкага илтергә, миңа калса ул балага начарлык кына эшли бит. Шулай бит. Шуңарга күрә менә аның психологлар, менә безнең бит инде хәзер мөмкинлекләребез бар. Нигә балаларның нәрсәгә омтылганнары, нәрсә белән кызыксынганнарын белгәннән соң, менә аңарга шөгыль табырга, миңа калса, менә шуңардан башларга кирәк. Әгәр дә антеге әби бабага алып кайтып кына куеп, әгәр дә ул анда үзенең телефонында утырып торса, әби бабага ярдәм итсә, бусы икенче эш. Әгәр дә инде бер нәрсә эшләмичә телефонында утырса, бу инде әлбәттә кабул итә торган нәрсә булырга тиеш түгел. Аннан соң тагын иң менә мөһиме нәрсә дип әйтим инде. Нигә буштыга килгән, нигә акчага балалар кызыгырга тиеш түгел. Алар аны эшләп табарга тиешләр. Шуның өчен бит менә шул вакытларда теге студентлар отрядлары, аннан соң ниләрне аларны эшкә урнаштыру. Менә без ул вакытта бит инде теге хезмәт коллективлары, безнең заводларыбыз эшләп тора. Без аларны шунда вакытлыча җәй көннәрендә эшләргә урнаштыра идек. Алар үзләренең акчаларын хезмәт куеп, эш белән табып алсыннар. Җиңел акчаны менә сез әйтмешли, ул кызыл машинаны җинаять юлы белән дә алып була. Ул машинаны хәләл юл белән дә алып була. Менә шуны безнең үсмерләребез, безнең яшь үсмерләребез, яшьләребез менә шуны
дөрес итеп кабул Кызганыч вакыт тәмамланды безнең эфирнең, әйме? Бик дөрес фикер әйтте, менә бу әйберләргә хәерчелек итәрә дип. Шуңа күрә инде илебездә мул тормышта яшәргә насыйп булсын, шундый теләктә сау булашабыз. Бу вакыйгалар бер кабатланмасын. Дөньялар имин булсын, тыныч булсын, балалар исән сау булсын.